Беренче ачкыч, беренче выставка ясаган өчен үзеңнең. Монсы инде бу бүләк Алекбек исемендәге, художник исемендәге международный бүләк монсы икенче выставка ясаганга. Әлеге мактаулы бүләкләрне рәссам Кипрның модерн, ягъни заманча музеенда яулап ала. Кипрга барлыгы 69 рәссам чакырыла. Шуларның 19-ы гына музей күргәзмәләре өчен сайлап алына. Безнең милләтәшебез Әсхат Диникеев та шулар рәтенә керә. Уңай һава торышы, урап алган матурлык Әсхат әфәнденең иҗат чыганагын тирәнәйтә. Ул төрле жанрларда төрле алымнар белән бихисап картиналар ясый. Санап бетергесез рәсемнәргә исемнәр бирелә һәм барысы да махсус сәнгать журналына теркәлә. Тиздән рәссамның иҗат җимешләрен Кипрның модерн музеенда күреп булачак. Анда художникларга материал бик күп, холслар, краскалар, нинди краска кирәк, нинди материал кирәк, бөтенесе дә әзер. Анда только эшләргә. Башта куркасың, аннан соң өйрәнеп китәсең. Шуннан соң инде карантин булгач, миңа калырга туры килде 7 айга. 7 ай җидегендә. Шуннан соң милләтәшебез Казакъстанга кире әйләнеп кайта һәм иҗатын дәвам итә. Рәсемнәр үз балаларым шикелле, бөтенесендә тигез яратам ди ул. Әсхат Әхмәтов Вафаулы сурәтләре чыннан да сокландыргыч һәм аларның барысында бер уртак хасият берләштерә. Мастерскойда хәзерге вакытта 100 эш бар. Оформить мәгеннәре бик күбаны санып та торган юк әле. Менә инде бу эшләр мен язам татар халкының тормышы турында, аларның гореф-гадәтләре турында, кымыз, казымасы, бөтенесе дә минем яшьтән балачактан аларны мен күреп үскән, алар минем өчен бик якын. Мин татар гореф-гадәтләре буенча ясам, казакларны да онытмыйм. Күптән түгел Әсхат әфәнде яңа мавыгу, буяулар кушып тукымага агызы белән шөгыльләнә башлый. Шул рәвешле ясалган рәсемнәрдә утлы аҗдаһа яки кызыл фәрештә, чуар яулыклар ябынып утырган авыл әбиләре, чәчәкләр яки ерткыч җанварлар башларын күреп була. Барысы кешенең карашыннан гына тора. Хәр күрсәтәм сезгә акриловый заливка. Мин башладым былтыр гына бу эшне. Менә шулай заливация ителә. Шуннан соң аны шушы красканы шушылай төрле якка холысны утырыр өчен төрле якка аны буарга кирәк. Менә күрәсең, мен ничек чыга хәзер. Карантин беткәч милләтәшебез кабат Кипрга барып, кабат иҗат итәргә, сәнгать дөньясын үзенең яңа рәсемнәре белән таныштырырга ниятли. Шулай ук Казакъстанда яңа күргәзмәләр оештыруда алдагы планнарда. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакъстан.